Узган атнада Исанбай авыл совет авыл билемесine караган Тилекей авылында яшәүче халык зур бәйрәмгә җыйналды. Биредә урындагы инициативаларны яклау программасы шикләрендә башкарылган эшләргә йомгак ясалды. Бу эшләрнең нәтиҗәсе авылыбыз өчен бик мөһим. Чөнки су яшәү чыганага авыл көнкүрешендә иң кирәкле әйберләрнең берсе, дип белдерде авыл хакимияте башлыгы Фәгыйҗан Зарипов. Менә безнең хәзер 4нче ел бара бит инде шушы программа поддержки местных инициатив дигән программа. Biz инде birinchi yilni Исанбайның клуб төбәсендә яптык. Икенче елны менә Тилекейдә bütün авыл урамнарына ком салдык бит инде. Өченче ел менә былтыр булайында аны Исанбайда мәктәп төбәсендә яптык. Бу ел менә Тилекей авылында су системасын карадык. Но Тилекей авылында су монысы бар икән. Но безнең ул 30 еллар белән эшләнгән су системасы, особенно су алган җир. Без суны алабыз бит Хаҗи авылыннан. Без инде шуңа бу ел пока хөкүмәтнең шундый зур ярдәме булганда суларны карап карыйк дип, Хаҗидагы су алган каптажны вич яңадан эшләдек. Анда без яңа ямпус төшердек, чиста су булсын дип, 2 насос куйдык. Өстендә мотор итеп Будка эшләп куйдык, утепленный будка. Любой вакытта төшеп, любой вакыттан да һәр нәрсә кирәк, шуны эшләп була. Анда ут кертелгән. Шулай без анда су ала торган, аның тоже урыны бик зур бит инде. Аны бүтүнки әйләндердек тимер койма белән. Но без аны, конечно, күптән түгел әйләндергән экситка белән. Бу ел инде теге устав инде күпкә торсын дип, әйбәт булсын дип тимер коймадан әйләндереп алдык. Устав теге малда кирмәсен. Хәзер инде без уже уверен, что безнең Тилекейгә чиста су килә. Анда бернинди кеше дә кирми, бернинди мал да кирми, бернинди су да төшми, аны әйбәт итеп эшләдек. Су алган җирнең түбәсен өстен тоже ябып куйдык. И шулай юк менә башны кырын әйләндердек, башны яңа зур итеп әйләндердек. Чөнки без анда куйдык. Винтел куйдык башныдан. Если авылда беренче кей була икән, без инде моңа авылда беренче кей эшләсәк, шушы бүтән суны бетермәйсе беренче эшләп булмыйдыр. Хәзер инде винтелне ябабыз, башыдан 1 грамм су төшми, авылга тиз генә ремонтлап куеп, кире шулык суны ачып җибәргә була. Анда әйбәт винтел куеп, блоктан милләр эшләп, нык итеп әйбәт итеп эшләнде безнең бу эшләр. Башкарылган эшләрнең гомум күләме 1 миллион 560 мең сум тәшкил иткән. Урындагы халыкның финанс катнашлыгы 150 мең сум. Программага кушылганнан алып 4 ел рәттән Тилекей һәм Исанбай авылларының проектларында Рәвис Зарипов җитәкләгән Илеш МТС җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте иганәче булып тора. Әлеге хуҗалык җирлекнең ныклы терәге, дип билгеләде чарада катнашкан район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин. Һәм предприятие җитәкчесенә рәхмәт тапшырып, эшләре һәрчак уңышлы баруын теләде. Күмәк эшкә әлбәттә халык актив кушылган. Инициативалы төркем агзалары Галимҗан Биктимиров, Фәнзил Закиров, Гөлназира Набиева, Илмира Хәйретдинова, Хамиджан Зарипов, Әбелкасим Галиев. Шулай ук барышны яхшы сыйфат белән башкарып чыккан сантехник җәмгыяте коллективы, атап әйткәндә җитәкчесе Рәис Шамсиев, мастеры Нәүбәт Гыйлметдинов, Рәшид һәм Илнур Авалиевлар, Вячеслав Петров авыл биләмәсе хакимиятенең рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Авыл старостасы Мәүлиджан Зарипов барлык Тилекейлеләр исеменнән изге эштә катнашкан һәркемгә ихлас рәхмәтләрен юллап, авылның киләчәктә чәчәк атып яшәвен теләде. Хөрмәтле авылдашлар, килгән безнең хуҗалар, кунаклар. Рөхсәт итегез сезне бүгенге зур шушы безнең авыл өчен зур булган бәйрәм белән тәбрик итәргә. Эшегездә уңышлар, тәнегезгә сәламәтлек, семьягызда тынычлык теләргә. Минем әйтәсе килгән сүзем инде шул, авыл халкы исеменнән шушы программаны керткән өчен, шушы программаны үзләштереп алып барып безгә җиткергән өчен, безгә зур ярдәмнәрен тигән өчен безнең район җитәкчелегенә сезнең исеменнән зур рәхмәт белдерергә.
Шулай елдан-ел Исанбай авыл биләмәсе матур яшәү хакына алга баруын дәвам итә. Биредә һәркем авыллар төзекләнүен, яшәү өчен уңай шартларны тудыруны максат итеп куючы хөкүмәт программалары үз эшен дәвам итер дип өметләнеп кала. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.